Балалар, Тукайның Шүрәлесен укып карыйбызмы? Әйе. Тыңлыйсызмы? Әйе. Әйдәгез әле. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, Кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тугмасам да мин бераз торган идем, җирне әз-мәз тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылның, һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер, бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләк тә җир җиләк. Күз ачып йомганчы, һичшиксез җыярсың бер чиләк. Юкә, каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр берлән бергә үсә, аллы-гөлле гөлләр, гөнҗәләр. Ак, кызыл, ал, сап-сары, зәңгәр, яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне. Төрле төсле күбәләкләр килеп киткән булып һәм тагын да шунда чүгәләп. Бервакыт чук-чук итеп сайрый Ходайның кошлары. Китә җаннарны кисеп, ярып, садаи хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальня, цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман. Читләре күренмидер, диңгез кеби, биниһая, бихисаптыр, гаскәри Чыңгыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре, Карт бабайларның моны күрсәң, бөтен сәүләтләре. Ачыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Аһ, дисең, без ник болай соң? Без дә хакның бәндәсе. Билгеле, бу кап-кара урманда бар ерткыч та бар. Бар аю, бүре, төлке, җиһан корткыч та бар, һәм дә бар монда куян, әрлән, тиен, йомран, поши. Очрата аучы булып урманда күп йөргән кеше. Бик куе булганга, монда җен-пәриләр бар, диләр, төрле албасты, убырлар, шүрәлеләр бар, диләр. Һич гаҗәп юк. Булса булыр, бик калын, бик күп бит ул. Күктә ни булмас дисең. Очсыз, кырыйсыз күк бит ул. Шул турыда аз гына биш-алты сүз сөйлим әле. Гадәтемчә, аз гына җырлыйм әле, көйлим әле. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер җегет киткән урманга утынга, ялгызы бер ат җигеп. Тиз барып җиткән җегет. Эшкә тотынган баргач ук, кисә башлаган утынны балта белән тук та тук. Җәйге төннең гадәтенчә, төн бераз салкын икән. Башча кош-корт йоклаган булганга, Урман тын икән. Шундый тын, яхшы һавада безнең утынчы исә алны-артны, уңны-сулны белмичә утын кисә. Балтасы кулда. Егет эштән бераз туктап тора. Тукта! Чү! Ямьсез тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп, безнең җегет катып кала аягүрә, аңламастан, каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Качкынмы, җенме, я өрәкме, нәрсә бу? Коточарлык, бик килешсез, әллә нинди нәрсә бу. Борыны кәп-кәкре, бөгелгәндер тәмам кармак кеби. Төз түгел куллар, аяклар да ботак тармак кеби. Ялтырый, ялт-йолт киләдер эчкә баткан күзләре. Коточар, күрсәң әгәр төннә түгел, көндезләре. Яп-ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгы бар маңлаенда мөгезе. Кәкре түгелдер моның бармаклары, бик төз төзен, тик килешсез, һәрбере дә ярты аршыннан озын. Бик озак торгач карашып, күзне күзгә нык терәп, эндәшә батыр утынчы, Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, җегет, син, мин карак, угры түгел, юл да кисмимен, шулай да мин бигүк тугры түгел. Гадәтем, ялгыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Менә әле сине күргәч, шатлыгымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым, булгалыйдыр көлдереп, адәм үтергән чакларым. Кил әле, син дә бераз бармакларыңны селкет, и, яшь егет, килче икәү уйныйк бераз кети-кети. Яхшы, яхшы, сүз дә юктыр. Мин карышмый уйныймын. Тик сине шартымга күнмәссең диеп мин уйлыймын. Тик тиз, тиз үк уйныйкчы, зинһар, нәрсә кушсаң да күнәм. Нәрсә шартың, сөйлә, и бичара адәмчек кенәм. Тик тиз үк уйныйкчы, зинһар, нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйлим шартымны сиңа, яхшы тыңлап тор, әнә. Шунда бар ич, бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә көч ярдәм бирермен. Әйдә, иптәш, кузгалыйк. Шул агачны бергә-бергә ошбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына тот син, и урман сарыгы. Бу киңәшкә Шүрәле дә күнде, килмичә кире, китте кушкан җиргә атлап адымын, ире, ире. Куйды илтеп авызын ачкан бүрәнәгә бармагын. Карыйм. Күрдеңме инде яшь егетнең кармагын? Суккалыйдыр, балта берлән кыстырылган чигә бу, хәйләсене әкрен-әкрен китерәдер көйгә бу. Шүрәле тыккан кулын селкенмидер, кузгалмыйдыр, белми инсан хәйләсен, һич балтага күз салмыйдыр. Суккалый торгач, ахырда сөй чыгып, бушап китеп, Шүрәленең бармагы калды, кысылды, шап итеп. Сизде эшне Шүрәле дә, кычкыра да бакыра, сызлана һәм ярдәменә шүрәлеләр чакыра. Хәзер инде Шүрәле безнең җегеткә ялына. Тәүбә итә эшләреннән, изгелеккә салына. Син бераз кызган мине, коткарчы, и адәм генәм, мондыйнары үзеңә, углыңа, нәселеңгә тимәм. Башкаларга да тидермәм, ул минем дустым диеп. Аңгар урманда йөрергә мин үзем куштым диеп. Бик авырта кулларым, дустым, җибәр, зинһар, җибәр. Шүрәлене рәнҗетүдән нәрсә бар сиңа, ни бар? Тибрәнә дә йолкына бичара, гакылыннан шаша. Шул арада яшь егет өйгә китергә маташа. Ат башыннан тоткан ул бу Шүрәлене белми дә. Ул моның фөрьядларын асла колакка элми дә. И, егет, һич юк икәндер мәрхәмәт хиссең синең. Әйтче, зинһар, мәрхәмәтсез, кем син, исмең кем синең? Иртәгә килгәнче, дуслар, тәндә җаным торса әгәр, шул фәлән атлы кеше кысты диярмен, сорасалар. Әйтсәм әйтим, син Белеп кал, чын атым Былтыр минем. Бу җегет агзаң булыр бу, бик белеп тор син, энем. Шүрәле фөрьяд итәдер, аудан ычкынмак була, һәм дә ычкынгач җегеткә бер-бер эш кылмак була. Кычкыра, кысты, харап итте явыз Былтыр мине! А, үләм бит бу бәладән, кем килеп йолкыр мине? Иртәгесен шүрәлеләр бу фәкыйрьне тиргиләр. Син җүләрсең, син тилергән, син котыргансың, диләр. Әйтәләр, кычкырма син, тиз яхшылык берлән тыел. Һей, җүләр, кысканга былтыр кычкыралармы быел? Ха-ха-ха! Кәлгәнә, әнә кысылган шул ул.